Эфирда сейшенбі күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, исәнмесез, алга таба төп темалар турында. Бузлауыкта тайып йығылып имгәнүчеләр саны арта. Узган тәүлектә генә дә БСМПга 400ләп шәһәрдәш мөрәҗәгать иткән. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. 27-нче комплекста урнашкан почта бүлеген төзекләндергәннән соң кіру урынында шугалак барлыкка килгән. Проблема шишелерме? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Йоршалы Курчак театрында премьера тамашаны беренчеләрдән булып Мәрьям Файрушина күреп кайтты. Бузлавыкта йығылып имгәнүчеләр саны артқан. Узган тәүлектә ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсенең травматология бүлегенә 400ләп шәһәрдәш мөрәҗәгать иткән. Бу гадәти көннәр белән чагыштырганда 2 тапкыр күбрәк ди табиблар. Травмалар шактый җитди була, шуңа күрә йығылгансыз икән, табибларга кичекмәстән мөрәҗәгать итү зарур ди белгечләр. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Алина Зуева урамнан барганда тайып йығылган, кулында яшь бала иде ди. Юллар чистартылмаган, тайып китеп аягын каймыктырган. Хәзер басып туруда читен ди ханым. Нога опухла, вот пока ходить не могу. Сейчас отправят на снимок, будет известно, что. Терпим, думает, пройдет все, но не проходит. Һава торышы кышкыга үзгәрү белән травматология пунктына мөрәҗәгать итүчеләр саны артты диделәр БСМПда. Узган тәүлектә генә дә 400ләп кешегә ярдәм күрсәткәннәр. Бу башка гадәти көннәр белән чагыштырганда 2 тапкыр күбрәк. В основном это травмы в области голеностопного сустава, в области лучезапястного сустава. Это как ушибы и легкие повреждения, до перелом, который нуждается уже в оперативном лечении. Ну и при падении затылка может получить ушиб головного, сотрясение головного мозга, которое уже называется нейротравма, который тоже нуждается в специфическом обследовании, специализированном лечении. Бузлавыкта имгәнүчеләрнең күбесе өлкәннәр, шулай да саклык чаралары беркемгә дә комачауламый ди табиблар. Без шәһәрдә берничә урында тукталып юлларның боздан чистартылуын карадык. Электротехниклар тукталышында җәяүләр яшери торган юл боздан тулысынча чистартылмаган. Кичү аша үтүдә шактый катлаулы. КамАЗ-Мастер урамындагы яңа күпердә яртылаш кына кар боздан чистартылган. Һәм мондый урыннар шәһәр буенча шактый. Йығылмашын әкрен генә инде итеп кенә аякны барырга кирәк, анда безне нитергә аякны күтәреп атламаса кирәк дип. Сакланып йөрергә әкрен генә барырга кирәк. Бузлау урыннар бар белән менә чистарталар туарнайме, анда наоборот кеше таеп җыгыла. Теге корны бетерәләр дә жалтырап тора инде. Бузлау вакытында һәркем үзенчә саклана. Кибетләрдә инде берничә ел менә мондый җайланмалар сатыла. Алар куллану өчен бик уңайлы һәм күбрәк аларны өлкәннәр өчен сатып алалар. Ләйсән Ханова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Почта бүлегенә керер өчен каршылыклар аша үтәргә кирәк. 27-нче комплекстагы учреждениедә ишек төбендә тайгак. Проблема бинада ремонт эшләре башкарылганнан соң барлыкка килгән. Кар яугач мәрмәр плитәләргә басарлык түгел, таеп егылу ихтималы зур. Урында Гүзәл Габдуллина булып кайтты. Беренче карашка почта бүлекчәсе янында проблема юк, әмма баскычларга аяк басу белән клиентлар таеп егыла. Бирегә еш йөрүчеләр әлеге хәл белән яхшы таныш. Если я упаду, кто будет виноват? Ой, это вообще, это каток. Это каток, да. Настоящий. Да, настоящий каток. Конечно, тая жығылған кішілерінде көрген бар. Инде неше кіші жығылды. Бала шағаларда жығылғаны болды. Зур кішілер жығылды. Бабайлар, әбейлер постоянно жүрүләр бит алар монда почтага. Почта бүлекчәсенә килүчеләр бу хакта зарлар китабына да язган. Күбесе таюга каршы келәмнәр җыярга тәкъдим итә. Почта бүлегендә проблеманы шишу өстендә эшлибез дип аңлаттылар. Белгечләр Казанга хатлар язганнар. Якын арада ситуация уңай якка үзгәрер дип өметләнәләр. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Баскычта менәргә кыен, тотыныр җир юк. Чалытыбы Кайнар элемтәсенә 26:01 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Капиталь ремонт барышында подъезд төбендәге баскычның тоткаларын алганнар. Шул сәбәпле урында таеп егылучылар да булган. Бу мәсьәлә хәл ителерме алдагы сюжетта? Өйгә хәтле менеп җитәргә авыр диләр 26:01 йортындагылар. 2 баскычлы гына булса да аннан үтәргә кирәк. Биредә олылардан тыш инвалидлар да яши. Элек тотыныр җире бар иде, ә хәзер бигрәк тә бузлавыкта йөрергә куркыныч. Ни кирип булмый, ни чыгып булмый. 1 меңгә түгел бит монда дөнья бит кешеләр, улы кешеләр бик күп монда. Бик интегә бирәләр. Тотынып төшергә поручнялар юк инде. Шул улы кешеләр менәлмәй, төшәлмәй интегеп торалар. Биредә яңа чүп камерасын урнаштырганнан соң тоткалар да юкка чыккан. Әлеге бина барлыкка килгәч үтеп йөри торган мәйданчык та тарайган. Тоткаларны кире урнаштырачаклармы дигән сорау белән без Челны строй ремонт идарә итүче компанияга мөрәҗәгать иттек. На данном доме производится капитальный ремонт фасада. До 15 числа планируется завершение работ до 15 декабря. Будут установлены поручни после установки дверей. Там происходит сейчас замена входных дверей на утепленные.
После этого установится поручень. Тоткалар урнаштырганчы ике атна дәвамында шәһәрдәшләргә сабыр итәргә кала. Мәрия Файрушина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Шолыда халыкара инвалидлар көне уңайыннан оештырылган декада старт ала. Мөмкинлекләре шикле шәһәрдәшләр арасында спорт ярышлары 3 декабрьдә башланып китәчәк. Моннан тыш концерт, хәйрия ярминкәләре дә планлаштырылган. Бүгенгә Шолыда 31 меңнән артык мөмкинлеге шикле шәһәрдәш исәпләнә. Аларның 2 меңгә якыны балалар. Хезмәт яшендәге шәһәрдәшләрнең 31% эшли. 400-гә якын кеше эш эзләү белән мәшгуль. Эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә билгеләп үтүләренчә, инвалидлар 10 көнлеге башкарылган эшләргә хисап тотуда дигән сүз. Язмыш тарафыннан кимсетелгәннәргә ярдәм кулын сузарга беркайчан да соң түгел. Кыйммәтле даруларга, катлаулы дәвалану чараларына һәм иң мөһиме, безнең җылы карашка, таянычыбызга мохтаҗ кешеләр барлыгын онытмасак иде. Курчак театрында «Царевна лягушка» ягъни «Бака патша бика» әкияте сәхнәләштерелде. Спектакльне Мордовия дәүләт Курчак театрынан махсус чакырылган режиссер куйды. Әсәр залда утырган бер тамашачыны да битараф калдырмады. Премьерада хәбәрчебез Мәрьям Файрушина булды. Бака патша бика спектакленең премьерасын күрергә 19 һәм 74 мәктәп укучылары килгән. Беренче минутлардан ук тамашачы игътибарын әкият геройларының матур костюмнары, декорациялар һәм әлбәттә театр актерларының уйнавы җәлеп итте. Мне очень понравился спектакль. Охота было попасть в сказку. Очень правдоподобно все было. Даже было немного страшно. Что именно было страшно? Кощей. Әлеге спектакль шәһәрдә беренче тапкыр күрсәтелде. Аны Мордовия Республикасының атказанган артисты Лилия Шахова куйды. Все картины достаточно небольшие, да, очень динамичные, и идет быстрая смена декораций, смена действия, события меняются. Так как у нас дети сейчас очень интерактивные, они привыкли уже вот к какой-то клиповой такой системе, быстрой фиксации смены положения, то здесь, как вы вот видели, они 55 минут смотрели, реагировали, хлопали. Бака патша бика спектаклен февраль аенда гына карап булачак, 22 декабрьдән яшь тамашачыларны 2 яңа ел премьерасы көтә. Мәрьям Файрушина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Күңел радиосы барлык әниләрне бәйрәм белән котлап урамда концерт оештырды. Һава торышының салкын булуы да, явып торган кар да тамашачыларның күтәренке кәефен төшерә алмады. Татар эстрада йолдызлары шәһәрдәшләр өчен иң матур җырларын башкарды. Радио алып баручылар көч һәм дәрт өстәп торды. Илгәрәй Ирек Зарипов, Гөлназ Закирова күңел радиосы белән берлектә шәһәрдәшләрне әниләр бәйрәме белән тәбрикләде. Бәйрәмгә килүчеләр үзләре дә аларга кушылып җырлады, рәхәтләнеп күңел ачты. Настроение бар бит. Бәләкәй кыз белән чыктык, хатын белән әдә. Бик күңелле, халык бик яратып карый. Рәхмәт күңел радиосына. Бәйрәмне оештыруда ярдәм күрсәтүчеләрнең берсе беренче автомобиль юлында урнашкан Хәләл Лагманный кафесы. Кафе Хәләл Лагманный на первой автодороге приглашает всех вкусно провести время. Тамашачылар өчен төрле бәйгеләр оештырылды, бүләкләр уйнатылды. Оператор связи ПАО Таттелеком, Wi-Fi до 100 мегабит, 160 телеканалов, 37 HD каналов без приставки. Гүзәл Габдуллина, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. КамАЗ мәдәният йортында Киров мех фабрикасы ярмингәсе ачылды. Сатуда туннар һәм баш киемнәре. Күргәзмә бары тик 3 көн, 29 ноябрьгә кадәр генә эшләячәк. Чәшке, Мутон, Нутри, Каракүл, Төлке һәм Чернобурка барлык тәкъдим ителгән туннар да Киров фабрикасында җитештерелгән. Ассортимент зур, төсләр гаммасы күп төрле. Һәр тун җитештерүнең барлык этапларында да тикшерү уза, сыйфат гарантиясе тәэмин ителә. Очень удобно то, что можно подобрать к шубке сразу и головной убор. Ранее я слышала о фабрике, только самые хорошие отзывы. Һәр яшьтәге хатын-кыз өчен иң теләгән әйберләрнең берсе булып элекке чәчәшкә тун кала. Күргәзмәдә аларга 20-дән 50%-ка кадәр ташлама каралган. Башка модельләргә дә бәяләр сөендерә. Процентсыз кичектереп тору каралган. Үлчәмнәр 40-тан 68-гә кадәр. Любая модница, посетив выставку меха, будет приятно удивлена. Милые дамы, не экономьте на красоте. Приходите. Киров мех фабрикасы 29 ноябрьгә кадәр Чаллыда була. Сатучылар шәһәрдәшләрне иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр КамАЗ мәдәният сараенда көтә. Бүгенге гамнашлар юлларда сау булыгыз.
Кировская меховая фабрика. Шубы вашей мечты. Скидки до 20% с 27 по 29 ноября в ТК КамАЗ, город Набережные Челны.